Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесында бүгеннән күңел дулкынында дип исемләнгән тапшырулар циклы башланып китә. Бу тапшыруыбызда без районыбызда яшәп иҗат итүче һәм инде республикабыз киңлекләрендә үзләренең иҗатлары белән танылган һәм танылып килүче шәхесләребез белән таныштырачакбыз. Әлбәттә инде бу тапшыруда бер сәнгать әһелләре генә түгел, гомумән төрле һөнәр ияләре дә катнаша ала. Кемнең нинди таланты, сәләнте бар, димәк күңел дулкынында тапшыруы нәкъ менә шул хакта дигән сүз. Димәк безнең бүген тәүге тапшыру һәм безнең тәүге кунагыбыз. Ул безнең райондашыбыз, күп кырлы талант иясе дип әйтик әле. Тапшыруыбыз барышында инде сез аның талантлы икәненә чын мәгънәсендә ышаначаксыз, инаначаксыз. Фәнзил Шарифуллин Югары Шытсу авылында дөньяга килгән һәм инде бүгенге көндә бик ышанычлы адымнар белән Казан шәһәрендә татар эстрадасында хезмәт итә. Бу хакта инде без сезнең белән тапшыруыбыз барышында тагы да күбрәк белербез. Хәерле кич, Фәнзил. Исәнмесез, хәерле кичләр, хөрмәтле тамашачылар. Мин бик шатмын бүген шушы тапшыруда катнашуыма. Зур рәхмәт чакыруыгызга. Бик зур рәхмәт, Фәнзил. Инде безнең чакыруны кабул итеп, үзең безгә кайтканга, тапшыруыбызда катнашканыңа һәм әйдә синең белән танышуны башлап җибәрик. Әлбәттә инде ул синең бала чагыңнан башланып китәр. Син инде бала чактан ук сәнгатькә, музыкага, иҗатка гашыйк кеше, шулай бит. Менә иң беренче адымнарың синең нәрсәдән иде? Ничек башланып китте? Беренче адымнар инде мин үземне белә башлаганнан бирле, инде балалар бакчасына йөргәннән үк хәтерлим, мин инде шушы музыка сферасында электән үк кайный идем. Моңа сәбәпче минем гаиләм, беренче чиратта әти-әни. Мин белә башлаганнан бирле әти клубта эшли иде, хәзер вакытта әни дә клубта эшли. Әни бик озак еллар укытучы булып эшләде. Һәм гаиләдә бөтен кеше җырлый, музыка уен коралларында уйный. Әти дә җырлый, әни дә җырлый, сеңлекәш тә җырлый. Энекәш тә безнең адымнар буенча бара, хәзерге вакытта Орча көллиятендә укый. Шушы музыка юнәлеше буенча. Һәм электән үк төрле махсус гаилә өчен оештырылган конкурсларда, төрле чараларда актив катнашып килә идек. Бигрәк тә әти инде ныграк теге үзенең өлешен кертте бөтен музыка уен коралларында иң беренчеләрдән булып, барысында да башлангычны мин әтидән алдым. Әле бүген көндә дәгән һаман өйрәнәм. Әйе. Шуңа күрә өйрәнергә бер кайчан да соң түгел, шулай бит. Бер кайчан да соң түгел, бер кайчан да чиги юк өйрәнүнең. Шуңа күрә һаман үз өстемдә эшлим. Инде музыка сферасында күптәннән дип әйтәсе килә. Бик күп еллардан бирле, шулай бит. Рәхмәт җавабыңа. Инде хөрмәтле телевизор караучылар, без карталарны әкренләп ачык, серләрне чишик. Әле без Фәнзилнең данлыклы дип әйтик, музыкаль нәсел Шарифуллиннар нәселеннән икәнен дә әйтеп куйык. Чөнки нәкъ менә ул аларның бер дәвамчысы. Инде сез бер туган Шарифуллиннарны беләсез, алар барысы да җырчы, барысы да уен коралларында уйныйлар. Һәм менә Фәнзил шушы сүзне дәвам итеп, менә башка әтиеңнең башка туганнарының балалары да нәкъ менә шушы өлкәдә хезмәт куючылар бармы? Гомумән Шарифуллиннар нәселебез белән без шушы музыкага гашык кешеләр инде. Теге башка абыйларымдагы бу юнәлеш белән кызыксыналар, электән үк төрле созвездие конкурсларында катнашалар. Мәсәлән, минем Айгөл апам электән үк созвездие конкурсларында катнашып, бик призлы урыннар алып, шулай итеп катнашып чыгыш ясап биргән кеше. Хәзерге вакытта инде теге күбесенең ул хобби буларак бара. Күбесе гармонда уйный, менә шул теге гаилә белән җыелышканда, шулай утырганда, шундый бер күңел ачу чарасы кебек итеп, барыбер дәгән һәрберсенең тормышында ул бар. Булай мин үзем кайсы Шарифуллинның малай икән дип утырмасыннар өчен әйтергән ханым икән, шулай утырмасыннар әле. Шарифуллин Илшат, Шарифуллина Гөлнар малайы булам, Югары Шытсу авылында, Саба районы. Менә шушы музыкага, сәнгатькә сезнең гашыйклык, сезнең нәселнең дип әйтик инде бабагызга барып тоташа, шулай бит. Бабаңны хәтерлисеңме, Фәнзил? Бу бик дөрес. Минем бабам Рафик Шарифуллин. Ул бик көчле язучы иде, бик көчле җырчы иде. Ул Татарстан күләмендә уздырылган төрле җыр бәйгеләрендә гел беренче урыннарны гына яулап килде.
Гомумән Сабада дагын журналистика буенча ул үзенең өлешен зур керткән кеше. Димәк, газетада аның мәкаләләре урын алган инде шулай бит заманында. Ул тоже бик киң кырлы шәхес иде. Һәм бабайны мин инде бик әйбәтләп хәтерләп бетерә алмыйм, чөнки миңа ул вакытта 3 яшь иде. Но шулай да менә мин теге ничектер 3 яшьтә бала бит исендә калдырмый икән теге хатирәләрне. Менә минем исендә калган нишләптер. Ул безнең менә шундый бер кызыклы хәтеремдә калган шундый бер кызыклы момент, тик вакыйга. Безнең бар иде шундый бер китап. Ул китапта гел рәсемнәр генә сурәтләнгән иде. Язулары юк иде. Һәм бабай һәрбер утырган сайын шушы рәсемнәрне ачып, һәрбер утырган сайын яңа әкият сөйли иде. Без инде ул шулай итеп урындыкка утыра иде, мин аның алдына килеп утыра идем, шулай итеп мәш килеп, шулай әкият сөйли. Без аны бик көтеп алайык инде. Аның специальный шундай чумаданы бар иде әле. Шул редакциягә йөри торган. Әле ул сезгә әкиятләр чумаданы кебек тә тоелган. Безгә ул әкиятләр чумаданы кебек тоела иде. Анда шундай күп язылган дәфтәрләрне ачып күрсәтә, без бит инде язу укый белмибез. Без инде бөтенсендә әкият дип уйлыйдык инде аның. Шуңа күрә шундай күңелле хатирә булып минем исемдә калган. Менә кунакларга җыелышканда дип әйтик, менә бөтен туганнар җыелышканда сездә бик күңелледер, әйме Фәнзил? Әлбәттә, без концертлар куясыздыр хәтта. Концертлар куябыз хәтта. Без инде бөтен туганнар җыелсак, нәсел шактый зур, Аллага шөкер. Шуңа күрә минем әни төп йортта яшиләр. Җыелышкан вакытта нәкъ менә шул төп йортта җыелышабыз күпчелек. Мин үзем шунда яшим инде, авылда, Казаннан авылга, шушы ике арада эшләп, авылга кайтып, мин дәген шушы Югары Суда яшим дип әйтәсем килә инде. Хәзер вакытта инде күбрәк Казанда, әлбәттә, но кунакка кайтканда минем өем булып Югары Суда утыра инде. Әле барыбер да авылдан аерылып булмый шулай бит, чөнки инде авылдан аерылып булмый, ул авылдан аерылмаячактыр да инде. Шулай. Чөнки барыбер да авыл малайлары күңел тарта, кан тарта, шулай бит. Әлбәттә. Инде мәктәп чорларың турында сөйләшеп алыйк әле. Мәктәптә дә син бик актив идең, шулай бит. Менә без сине инде карап үстердек дисәк тә була, чөнки инде һәр вакытта мәктәп күләмендә генә түгел, менә район күләмендә мәктәпләр арасында оештырылган бик күп конкурсларда син катнаша идең. Бигрәк тә син минем күңелгә КВНда катнашучы буларак та кирип калган бит. Һәм менә шул КВНда инде син үзеңнең бөтен һөнәрләреңне дә күрсәтә идең. Бу хакта әйдә әзрәк тулырак сөйләп ал әле. Мәктәп елларында инде мәктәп еллары ул бер күңелле вакытлар, үзенә күрә һәрбер кеше тормышында булган этапның үзенең күңелле мизгилләре истә кала бит инде. Мәктәп тормышы бик күңелле иде. Төрле КВНнарда актив катнаша идек. Теге менә үзебезгә кызык иде. Шуңа күрә үзебез инициатива күрсәтеп дип әйткәндә директорга килеп менә шундый КВНнарда катнашырга дип, лагерьларга барып, мәктәптә укытуга килгәндә инде теге ул вакытта теге бик укыйсы килми бит инде. Ул укыйсы килмәсә мин начар укымыйм, чөнки әйткәнемчә әни укытучы иде. Шуңа күрә мәктәптә дә контроль бик көчле булды. Көчле иде. Шуңа күрә инде мин примерный укучы буларак укырга тырыштым. Йөзенә кызылы китереп булмый бит инде әнинең. Китереп булмый, тагын нәрсә әйтим, укытучыларга бик зур рәхмәт. Һәрберсе теге үзенең вкладын дип әйтик русча әйткәндә өлешен кертте. Һәрберсе үз фәненнән ныклы белем бирде. Әйбәт кенә егыларны берип чыгарга насыйп булды. Ул хәзерге вакытта бик актуаль тема, потому что ник дигәндә нәкъ менә шушы йыгы нәтиҗәләренә бәйле укырга керүең дә алга таба синең тормыш юлыңның дәвам итүе дә шулай бит. Нәкъ шулай, Булай без КВН чараларында бик актив катнаша идек. Сабада яш чыгыш ясый идек. Саба күләменнән узгачны Казанга чакыралар иде. Бу чаралар бөтенесе бергә туры килә иде. Һәм анда шушы йыгы вакытларына шуңа күрә әзрәк кенә теге укытучылар әзгенә шелтәләп тә җибеп бәрә иде. Андый вакытларда була иде. Аларга бит ул уен чарасы булса, фәнне яхшы белергә кирәк шулай бит. Шуны биреп уку йортына кирип булмый бит әле. Әле беренче чиратта йыгы фәннәрен карар кирәк. Шуңа күрә теге хәзер аңлыйсың инде менә һәр укытучының ничек сиңа шушы кырыслыгының нигезендә аларның сиңа шушы яхшылык теләүе булган икән. Һәм барлык укытучыларга шушы форсаттан файдаланып бик зур рәхмәтемне әйтим әле. Һәм сәлам да җибәрик әле шулай бит. Һәм барыгызга да кайнар сәлам. Исән сау эшләгез, хөрмәтле укытучылар, һәм менә Фәнзил шикелле егетләрне күбрәк үстерегез ярыймы? Шулай булсын. Hürmetli tamaşaçılar, sizin karşınızda
КВН командасы! Афуйте, hürmetli başkanlar. Sizin karşınızda КВН командасы! Сникерс КВН командасы! Сникерс КВН командасы! Тәнзил, менә шушы КВН вакытларында син минем күңелгә әлбәттә инде Майкл Джексон образын тудыручы буларак кирип калган идең, әйме? Менә шушы образны яңадан хәзер тудыра аласыңмы һәм гомумән менә бүгенге тормышта гына түгел, хәзерге вакытта үзеңнең хезмәтеңдә кулланасыңмы? Син бит инде музыкант булып эшлисең, без хәзер алга таба карталарны ачуны дәвам итәчәкбез, хөрмәтле телевизор караучылар. Майкл Джексон булып дип, аның Майкл Джексон шул лунный походка дигән аның бер шундай бию элементы бар. Мен шул лунный походканы ничектер үзем дә хәтерләмим, инде үзләштергәнем мин аны. Шушы КВНнар вакытында шулай булгандыр инде ул. Именно шушы бер элемент инде ул дип әйтик. Мин аны КВНда да кулландым, концертларда да кулландым, үземнең сольный чыгышымда да куллана идем. Гомумән вакытлар узу белән әле соңрак сөйләп үтермен, мим дигән образ белән эшли башладым. Бу образда дагы пантомимика белән эшлетү кирәк һәм именно менә шушы тән пластикасы, шушы лунный походкалар нәтиҗәсендә анда дагы бик кулай элемент булды ул дип әйтик. Ну, хәзерге вакытта инде заманча күп кенә биючеләр моны инде Куллана, бик осат эшли дип әйтерим. Шулай да менә андый образларны тудырыр өчен нинди дә булса бер физик әзерлек тә кирәк бит әле. Теләк кирәк инде инглизчә. Теләк кирәк. Мин теге моны Мәсәлән, бию сәләте дә булырга тиеш синдә дип әйтик инде. Асы шулай, но бар да музыка сферасында булгачтын, бары күрәсең, аңлыйсың бит инде. Ул бәләкәй чакларда бит инде бию кружокларында да йөреләйде. Шунлыктандыр да инде мин аны җиңел үзләштердем инде. Хәзерге вакытта бит интернет заманасы. Интернеттан карасаң, анда сиңа интернет үзе укытучы кебек бар нәрсәне өйрәтеп тә биргән, может үзеңнең теләгең булса. Студент вакытта кеше тормышында иң күңелле мизгелләр белән баетылган чор. Менә шушы хакта син нәрсәләр сөйли аласың? Менә кайда укыдың? Сез ничек яшәдегез? Гомумән студентлар күңелле яшәдегезме? Гомумән инде сәнгать өлкәсендә укыган яшьләр инде алар әлбәттә бик күңелле яши һәм менә бу вакытта иҗат синең ничегрәк дәвам итте? Гомумән студент тормышы инде ул сәнгать өлкәсендә ул гомумән студент тормышы кызыклы вакытлар дип әйтик инде. Һәркем сагынып искә ала аны. Һәркем сагынып искә ала аны дип шулай дип теге сөйләр иде. Чыннан да теге әле үзең студент булмаганчан аңламыйсың. Мәктәп чорында инде мин электән үк шундый теләгем бар иде Казанга китергә. Казанга китергә, менә просто окружениены дип әйтик, русча әйткәндә үзгәртеп, бер яңа төрле сферага керәсе килә иде. Нәрсәдә булса эшләп карыйсы килә иде. Чөнки монда да мәктәп тормышында КВНнар барлык чараларда актив катнашып килеп, инде тагын да яңарак нәрсәгәдер омтылыш бар иде. Һәм булды шундый моментлар 9нчы класстан китим микән дип уйлаган вакытлар. Ул инде һәр студентның, һәр укучының була торган шундый период дип әйтик, кая китергә икән белмисең, но китәсе килә. Я укудан туеп куйган буласыңдыр инде. Я укудан туеп куйган буласың, я бөтенесе китәсе килә башлый. Һәм шундый вакытта ялгышмыйча дөрес направление сайларга кирәк. Ашыкмаска кирәк. Менә мин үзем 9нчы класстан киткәндә, мин инде аграр клиенткәгә кергә исәп бар иде. Экономическийга кергә исәп бар иде Казанга. Шуннан уйлый торгач инде озак уйланылып, әзрәк теге русча тормозит итеп калдым инде 10нчы класска. Булды егетләр 10нчы класстан да киттеләр. Мин инде 10нчы класстан китүне кирәк дип санамадым. 11-не бетереп институтка керемен дип уйладым. Шуннан институт карый башладык. Сайлый башладык. Аграрный институтны дагы карый идем вариант итеп. Карый идем строительныйны. Бик нык строительный институтка кирергә уйладым инде. Ахыр чиктә сайлаган физика фәнен егыдан. Шуннан уку начар түгел инде, укыйм инде. Но яратып укымагачтан теге ничек дип әйтим, барыбер дә музыка якынрак булган инде ул шул вакыттан ук. Но мин нишләптер мин теге культура институтын карамаган булган ул вакытта үземнең керәсе уку йорты итеп. Һәм соңгы чиктә генә инде физикадан репетиторларга йөри башлаган вакытларда башыма сукты, нишләп әле мин институт культурасын карамыйм икән дип. Шуннан әти белән дә киңәшләштем, әни белән дә киңәшләштем. Әни инде литература, русский литература фәнен укыта, институт культурага керер өчен
нәкъ менә шушы фәнне егыдан шушы фәнне бирергә кирәк иде. Һәм хайран авыр фән инде, әни үзенә күрә теге шикләнеп та куйды. Бу Тарталырсың микән улым дигәндер тарталырсың инде. микән улым дип инде, әйе. Шуннан соң инде нәрсә булуга карамастан да мин сайладым литератураны. Литератураны уңышлы гына биреп чыктым. Институтка әти белән вступительный экзаменнар дип атала инде, шуларга барып, уже бер күренеп кайткан идек инде. Бу өлкәдә инде алардан әтиеңнән поддержка бик зур булды. Аерым рәхмәт менә Сабадом культурасына. Без инде Сабадом культурасы исеменнән дәгән институтка чыгып карадык, төрле юллар белән чыгып карадык. Һәм шулай итеп мин институт культурага инде кирип, анда килгәч инде бөтенләй теге Казанга килгәч бөтенләй икенче төрле мөхит инде бөтенләй. Мин үзем теге авыл егете бит инде. Мин Казанга электән үк бәләкәй чактан шул бер тапкыр, ике тапкыр елына кунакка барып кайтырга мөмкин иде инде. Булай мин Казанда теге часто килеп барып кайтып йөрми идем инде. Һәм шулай итеп мин монда бит Казанга яшәргә күчендем. Монда хәзер кирдем инде Тулай торакка, общагага, безнчә әйткәндә. Анда үзенә күрә бер тормыш кайный. Миңа барысы да кызык, бөтен нәрсә икенче, бөтен нәрсә күңелле, әйе, шунда теге үземчә кайда кысылып булашында кысылып теге үземне сынап карыйм. Институтта инде төрле ансамбльләргә беренче көннән үк мине алдылар. Мәсәлән, Җомга көн ансамбле, ансамбль гармонистов. Бу ансамбльләргә минем тормышта тоже зур өлеш керттеләр. Җомга көн ансамбленең җитәкчесе Еникеева Алсу Рашидовна, ул минем укытучым буларак шушы курайларда бөтенләй фольклор буенча мине бик нык алга җибәрде. Разиль Тарифуллин, Ренат Ниязов. Акурин. Аерым рәхмәт Шамил Сәйфовичкә, мине менә шушы Тальянда өйрәтте. Менә бу Тальяндагы аныкы әле. Мин Шәхсән үзенеке. Шәхсән аның үзенеке уйный торган Тальян иде. Ул аны миңа бүләк итте дисәк тә була ие. Ул Шамил Сәйфович белән ничек танышылды, шуны сөйләп үтим әле. Мин гомумән Тальян инструментын карый идем, теге элекеге инструмент, бабайлар уйный торган инструмент, шуңа күрә бик теге кызыксыну зур түгел иде.
Һәм бер көнне шулай институтта хәзер эшләр бетте, уку бетте, кайтырга чыгып барам, утлар сүнгән, караңгырак. Кич инде бу кыш көне кайдадыр бер музыка уйный. Менә музыка түгел, бию көе, татар бию көйләре шундый дәрт белән шәп яңгырый. Мин тыңлап торам моны. Мәйтем, туктале, бу бит баян түгел мәйтем. Бу гармон түгел мәйтем. Бу нинди инструмент соң? Ну үзем аңлыйм, бу шушыларның бер төр икәнен инде, шуларның бер төре. Ну үзем аңлашып бета алмыйм. Ничек мәйтем? Бу Талианда булай уйнап булмый. Инде мәйтем, хәзер шуннан әкрен музыкага барам. Музыкага килеп җиттем, ишекне әкрен генә ачсам, утыра минем булачак укытучым Шамгунов Шамил Саифович. Шушы Талиан белән утырган, менә уйный шулай, прям үзем дип уйный инде. Авызы җырылган. Мине күрде дә, мине күргәч тагын да миңа борылыбрак шулай уйный башлады. Мин инде авызын ачып карап торам, вот, да, мәйтәм. Талианда да шулай уйнап була икән. Мин монда бик нык янып киттем, шулай кызыксыну нык уянды инде. Минем алай теге була ул. Шул булганнан соң бер нәрсә була инде нары. Я мин өйрәнәм ул инструментта, я теге. Димәк, Талианга икенче күзлектән карый башладым. Икенче күзлектән карый башладым. Шуннан уйнап бетерде дигән керенемдәй. Кем буласың, ничек исемең? Танышып киттегез. Танышып киттек. Шундый гади кеше иде. Хәзер вакытта Зеленодольскта эшли, ялгышмасам. Танышып киттек. Иртәгә ансамбль гармонистов булачак. Давай килсен дидем. Дидегән миңа. Мин шунда килдем дигән. Без анда бик күп тә түгел егетләр. Һәм шушы Талианнарда безне бик нык профессиональ дәрәҗәдә диярлек уйнарга өйрәтте. Әзерләде инде. Әзерләде, әйе. Мин инде шушы Талианда уйнавымны анда бер ел эчендә, ел ярым эчендә үзләштердем. Насип булды шуңа тек кенә Шамил абыйдан белем алырга, чөнки ул институт культурадан китте. Зеленодольскка, Яшел Үзәнгә китте эшләргә. Шуның белән мин менә шушы инструментта да уйнарга өйрәндем дип әйтим. Соңрак әле хәрбисән таныштырып кыскача уйнап үтермен. Инде менә без шуңа якынлашып киләбез инде Фәнзил. Шуннан да инде вакыт җитте уен кораллары белән танышырга һәм шулай ук инде синең шушы уен коралларында уйнаганыңны күрергә дә безнең хөрмәтле тамашачыларга да. Димәк, әйдә менә шушы уен кораллары турында безгә хәзер тулырак сөйлә инде. Фәнзил гомумән менә Талиан һәм менә монда кубыз күренә әле. Менә тагын бер төрле инструмент шулай бит һәм курай, һәм шулай гитараң бар. Син гомумән күп кырлы уен коралларында уйный белүче талант. Әкренләп һәрберсе хакында әйдә менә курайда ничек уйнарга өйрәндең. Талианны без ишеттек инде һәм кубыз башкаларында. Теге сорыйлар инде шулын хәтта кайсында катырак яратасың, күбрәк. Чыннан да дөрес сорау инде бу. Бөтен өстендә дәгән уйнарга яратам. Менә була шундый вакытлар курайда гына уйныйсы килә мәсәлән. Була шундый вакытлар Талианга өстенлек бирәсең. Ниндидер теге күрәсең менә берәр җирдә кубызда уйнаган кешене, кубыз белән илһамланып китеп, кубызга өстенлек бирә башлыйсың. Шуңа күрә теге бер генә баланста тормый дип әйтергә. Болай гомумән барыбер дә курайда күбрәк уйныйм икән мин дип нәтиҗә ясадым менә. Чөнки игътибар итә башлагач шулай килеп чыкты. Курай, мәсәлән, мин уйный торган курай бу татар курае. Башында сыбызгысы бар. Курайында татар курае башкорт курайдан айырмалы буларак шушы сыбызгысы белән аерыла инде. Башкорт курае агач материалдан ясалса, бу инде каты материал, алюминий, тимер, төрле сплавлардан ясала. Һәм сезгә менә кыскача гына бер көйдә уйнап китәм. Ничек яңгырашымды ишетергә. Таңлыйбыз. Искиткеч. Бер әйе, хәзер инде танышрак ки, мәсәлән, күбәләк гөлләргә кунса дигән татар халкында. Күбәләгем җыры. Күбәләгем җыры, әйе, шуны да уйнап китәм. Күбәләгем җыры булды инде. Искиткеч, матур, рәхмәт. Хәзер таныштырып үтәсем килә шулай ук кубыз белән. Кубыз ул төрле халыкларда, төрек халыкларында киң таралган уен коралы. Бу уен коралы бар Якутияда да бар, Башкортстанда да бар, Татарстанда да бар. Төрле җирдә төрлечә әйтелә, кайбер җирдә әйтелә варган дип әйтелә, кайбер җирдә кубыз дип әйтелә.
Бездә инде күбрәк шул кубыз Бездә булып кирип кубыз дип калган, әйтәләр, күңелгә. алар инде формалары буенча, ясалулары буенча аз гына аерылалар бер-берсеннән. Мәсәлән, аның шундый телчеге бар, монда тавыш инде шушы Шуны бәргәннән чыгып чыга инде, шулай бит? Мин сезгә уйнап күрсәтермен. Тимердән ясала, һәм төрле төсләрдә була. Мин бусын мәсәлән Башкортстаннан алып кайттым. Сезгә менә Тавышы шул ук чыга инде, шулай бит, нинди генә булса да. Тавышы һәрбер тональностька, һәрбер тавышка төрле мәсәлән бар. Көйләп буламы шулай? Көйләп булмый, мәсәлән, аны теге авыз вакуумы рәвешендә көйлисең уйнаганда. Әмма барбер дә генә һәр тональностька менә теге зурлыклары белән, алар тавышлары белән аерылалар. Бар басовый шундый кубызлар, бар теге ничек дип әйтим, нечкәрәк Тенорный була инде. Шуңа күрә менә мин хәзер сезгә үземкендә уйнап күрсәтәм. Әйдәле. Менә аның үзеннән үзенчәлекле бер моң чыга, шулай моң дип тавыш чыга инде. Татар көйләренә дә ул бер үзенчәлек өсти. Шулай да инде минем күңелдә бу кубыз, хөрмәтле телевизор караучылар, Фәнзил, сиңа да әйтәм, менә шул эскимослар, Бурятия, Якутия якларында яшәүчеләрне күз алдыма китерә һәм инде бигрәк тә шаманнарны күз алдыма китерә. Барабан кагып йөриләр бит. Нәкъ шулай. Бу чынында шулай. Мәсәлән, минем бар дустым Якутиядан. Бу Якутияда мәсәлән киң таралган шушы кубызлар, менә ул дәфләр, алар шаманнарның инструментлары, эш кораллары булып тора дип әйтик. Аларның тавышлары шундый бер төрле транска кертә торган, шундый бер төрле яңгыраш. Һәм Якут якларында аларда дин дә башкача, башка төрле аларда шушы кубыз белән шаманнар дагы эш итә. Шаманнар төрле кешеләрне, төрле медитациялар, төрле давалау чаралары белән дә шөгыльләнәләр. Миңа инде үзем белгәнен генә сезгә дә шулай информация рәвешендә әйтәм, ә булай теге дөрес ишеткәнсез дип әйтәсем килә. Нәкъ шулар күз алдыма килә, шушы кубыз белән уйнаучыны күрсәм. Хәзер сезне Тальян белән таныштырып үтим. Тальян була төрле фасоннарда дип әйтик. Була Тальяннар менә басовый якта 3 кенә тел була. 3 кенә тел, кыңгырау. Ансы теге тагын да татар халкына якынрак Тальян дип әйтәсем килә инде. Әмма менә тел дигән аны менә бака диләр инде күрә шул. Бака тел дип әйтәләр инде татарларда шулай теге. Мәсәлән, безнең бака ягында монда инде күбрәк кнопкалар дип әйтәләр. Чөнки менә мәсәлән нәрсәсе белән аерылалар, мондый Тальянда уйнау мөмкинлеге күбрәк. Чөнки яңа возможностьлар дип әйтик, күбрәк возможностьлар. Шуңа күрә инде мин нәкъ менә шушы Тальянда уйныйм. Һәм әлбәттә инде мин моны тегеле үземнең укытучыдан алган инструмент итеп тәгән кабул итәм һәм шуңа күрә бик якын бу инструмент миңа. Нәкъ менә үзем башка Тальянда бар, мине башка Тальяннарда, әмма именно менә шушысы күңелгә якынрак. Күбрәк, әйе. Хәзер сезгә Тальянда да уйнап үтим. Куйсак шушы төштәйме? Һәм нәкъ менә шушы әйтеп китим әле Тальянда уйнау буенча. Менә безнең укытучы Шамил Сәфи шулай өйрәтте инде. Тальянда уйнаганда менә тән движениесе белән алдырып була. Мәсәлән, ул Тальянда гына түгел, курайда уйнаганда да, любой инструментта уйнаганда, мәсәлән, хәрәкәтләнсәң, ул барбер дә теге икенче төрле кабул ителә. Тамашачы барбер дә икенче төрле кабул итә. Мәсәлән, уйнап була. Урак катып кына. Бу теге мәсәлән
башка үрә катып кына да уйнап буламы? Була баса. Прямо тәннең движениесе нәтиҗәсендә дәген тамашачыга үзеңнең энергетикаңа тапшырып була. Шулай, Һәм бу шундый бер нюанс дип әйтик. Менә тагын бер инструмент. Бу инструмент атала мелодика дип. Бу инструмент әле үземә дәген теге яңа дип әйтсәк тә була. Нинди исем кушарга белми аптырап утырадыр. Күп кешеләр сорыйлар теге төрле банкетларда да чыгыш ясаганда. Бу нинди инструмент дип сорый даган, бөтенесе әйтә, бу фортепиано. Кечкенә пианино. Аермалы буларак монда тавыш өрү нәтиҗәсенә чыга. Хәзер мен сезгә шушы инструментта да уйнап күрсәтәм. Бу безнең мелодика булды. Үзеннән аерым бер тавыш чыга. Мин монда уйнаганда инде телефон алып, нәрсә язган кебек инде, SMS сообщениялар язган кебек итеп кабул итеп утырдым. Тагын инструментларга килгәндә алар күп бар. Сырнай дигән инструмент ул курайга ашаган, аларны әле барбер минем чыгышларда да күрерсез. Әле думбрада уйныйсың шулай бит, әле монда юк ул инструмент, хөрмәтле телевизор караучылар, ләкин шулай да без бу инструментта уйнаганын күрәчәкбез. Фәнзилнең монысы турында әз генә соңрак. Думбраларга килгәндә инде мәсәлән гитарага килгәндә, гитара инде шул ук думбралар нәселеннән. Гитарда мин уйнарга өйрәнеп үзлегемнән, менә әйткәнемчә интернет, теләк барысы да монда зур роль уйнады. Чөнки мин уку чорында әтигә әтидән сорадым, инде әйтәм, әти гитара алып кайтып бирәле, гитарда өйрәнәм дип инде. Әти инде любой творческий процесста ул инде поддержканы бирә. Гомумән тормышта әтиянең терәге зур инде. Бардык өйрәнсен генә. Бардык өйрәнсен генә. Һәм монда инде әти миңа гитара алып кайтып бирде. Ул шундый кара гитара, кара төсле шундый гитара иде. Бу әле мәктәп белән дәгә ничектер бәйле, алар аны безнең мәктәп директоры Флорид абый белән алып кайттылар. Ничектер мәктәп исеменнән мәктәпкә алып кайтып, мин шул гитарда өйрәндем. Шулай итеп өйрәнеп, үземне өйрәнеп, инде чыгышлар ясый башлагачтан, инде аңлап, үземә аннары тагыдагын яңарак, тагын да мощныйрак дип әйтик, шундый гитараны алдым. Һәм сезгә менә хәзер гитарада даган бер уйнап күрсәтим әле. Җырлап та күрсәтерсең дип ышанабыз, чөнки инде синең җырлау сәләтеңне дә беләбез, Фәнзил. Җырга килгәндә мин шушы гитарада җырларга яратам дип әйтим. Гитар белән уйнаганда ничектер теге барбер дигән үземә дә приятно дип әйтмәсәм дә. Гитара уйнарга яратам. Җырларга килгәндә хәзер башкарасы җырым, ялгышмасам, Артур Марат җырлыйлар иде. Төркеме дуэты. Артур Марат дуэты. Шул җырны җырлап үтәм сезгә. Бер күрүдә сиңа гашык булдым. Гашык булып яшимен әле дә. Шундый назлы карашларың синең. Наз булганга яшәү ямлыда. Яратам мин сине җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда сиңа иркәм. Яратам мин сине җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда сиңа иркәм. Башкаларны күрми яшим хәзер. Бергә чакта рәхәт шул җаныма. Җырларымда минем саф хисләрем. Кадерле мәсигән ярыма. Яратам мин сине җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда сиңа иркәм. Яратам мин сине җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда сиңа иркәм. Дип
Йөрәк кенә җибәрәсе калды, сөйгән ярга шулай бит. Фәнзил. Инде рәхмәт бик зур менә шушындый инструментлар белән таныштырып чыктың, матур җырыңны бүләк иттең. Инде әз генә менә сөйгән ярлар турында сөйләшә башлагач, әз генә күңел кылларыңны селкетеп аласым килә. Бүген синең күңелең бушмы, йөрәгең бушмы, әллә инде ул кем белән дә булса, инде бикләнгәнме дип әйтим инде. Бу темага инде ничек әйтим? Бу теманы бик афишировать итмим инде мен, чөнки Сак кагыласың син бу темага. Бу темага теге артык сөйләп берсәң мактанып, алай теге кырда каласың күпчелек, шуңа күрә теге сөйләп бергә яратмыйм. Гомумән төрле нәрсәдә булса эшләсәм, башта эшләп, аннары сөйләргә яратам, конечно. Шуңа күрә теге бу инде личный тема, бусы личный булып калсын дип әйтәсем килә инде. Димәк, әйтмисең, йөргән кызың бармы, юкмы? Йөргән кызым бар дип кенә әйтәм. Менә шулай. Димәк, синең йөрәк буш түгел дигән сүз. Асын әйтсәк була, әйе. Әйе. Ярый, уңышлар сиңа, мәхәббәттә дә уңышлар булсын, исән-сау матур гына йөрегез. Дәвам итик әңгәмәбезне. Инде менә музыкаль безнең тукталышлар булып алды, хөрмәтле телевизор караучылар. Инде хәзер менә чираттагы картаны ачабыз. Безнең Фәнзил Шарифуллин, әлбәттә, аны күпләр белә, әмма ләкин сезнең арада белмәүчеләр дә бардыр. Илсия Бәдретдинова төркемендә эшли. Ул анда музыкант, популяр җырчы төркеменә ул каян килеп эләккән? Бу төркемдә ул ничә ел хезмәт куя? Алар анда ничек эшлиләр? Гастрольләрдә ниләр кылалар? Ничек йөриләр? Гомумән менә барысы хакында да менә шушы үзегезнең артист тормышы дип әйтик инде, кухнясы турында тулырак сөйләп ала әле Фәнзил. Әйдәгез, мен сезгә хәзер барлык дөресен дә сөйләп чыгыйм әле шушы артист тормышының. Мин ничек булды бу? Илсия Бәдретдинова, Илсия Әткәровна төркемендә ничек эшли башладым? Без инде үзебезчә апай дип йөртәбез. Яратып, хөрмәт итеп. Хөрмәт итеп, әйе, әлбәттә. Мин икенче курсларда укыганда шундый мөмкинлек чыкты. Бу мөмкинлекне ничек күрдем мин? Instagram битләрендә, интернет селтәрендә таралды шундый хәбәр. Менә кастинг бар икән. Бәдретдинова Илсия Әткәровна үзенең төркеменә талантлы егетләр эзли, кастинг оештыра дигән шундый. Бу яңалыкны миңа инде бөтен дусларым хәбәр итә башлады. Фәнзил, карале, монда шундый кастинг бар, әйдә син яз әле. Кара, син бит монда кирә аласың дип инде шалтыратырга булдым мин бу номерга шалтыратам. Мәйтәм, менә шундый теләк белдерәм, шушы кастингта катнашасым килә. Ул безнең администратор Гүзәл Аликовна ул миңа аңлатып күрсәтте, поэтапны монда кемнәр катнаша, ничек катнаша, нинди масштабта уза бу. Бу үзенә күрә бөтен конкурс шундый теге отборочный шундый кастинг иде инде. И мин хәзер инде аңлаттым, ул миңа әйтте, менә шушы почтага бөтен үзенең белгән нәреңне күрсәтеп, видеога төшереп, нинди материал бар җибәр диде. Мин инде бөтенесен салдым шушы почтага, һәм күпмедер вакыттан соң миңа килде җавап. Фәнзил, менә шушының хәтта кеше катнаша, килерсең дип адресын әйтте бу миңа. Мин инде ризалаштым, бөтен инструментларны алып кил. Булар мине инде хәзер живой карага уйлаганнар. Шул кердем, уйнап күрсәтәм инде Курайда да, Тальянда да, нәрсәдә уйный белән бөтенсен уйнап күрсәтәм инде. Хәзер инде Гүзәл Аликовна ул администратор, ул бик чёткий администратор дип әйтик, ул инде сорау бирә. Тегенә син менә булай шыйласыңмы дип. Инде музыка буенча гына түгел, анда инде башка нюансларда, мәсәлән, шушындылай да була, менә шулай да була. Имидж буенча да бөтен тармак буенча аңлатып күрсәтте. Буламы Фәнзил? Минем шундый гадәт бар, берәрсә сорасам, мин була дип инде. Кашында юк дип әйтмисең инде. Бер кашанда юк дип әйтмим. Главное, башында була дип әйтәм. Ну, иртәгә буламы ул, 1 елдан буламы ул. Теге ансы мин апа әйтә инде, сабаның хитрый егетен дип. Шуның кебек теге була дип бит инде хәзер. Ну, мин үземнең көчләремне бары беләм, үземнең булдыра алганыма ышанайым. Әмма ләкин масштабны барыбер да аңлап бетермәйдем әле. Ни дәрәҗәдә ул концертлар масштабны икән. Һәм шушы кастингтан соң, күпмедер вакыттан соң, ялгышмасам, 1 атна тирәсеннән соң миңа килеп төште хәбәр. Шалтырата Гүзәл Аликовна, Фәнзил ди, без бик күп вариант карадык ди. Менә ди шушының хәтта кешене карадык ди. Һәм нәкъ менә синдә тукталырга булдык ди. Мин инде бу сүзләрдән прямо баш күккә тиде. Мин инде моның белән әтигә дә сөйләдем, әниләргә сөйләдем. Гәрчә кастингта катнашуым турында аларга әйтмәгән идем. Чөнки әти ничек дип әйтим, кеше шундый теге уйлап эшли барсында, ашыкмыйча гына, барсында төптән уйлап, менә характер ягынан теге без йөзгә әти белән бик ошасак тагын теге характер ягынан без әзрәк аерылабыз. Без инде бәлки ул теге яшь булганга күрә дәгән шулай яратыр, яшьләр теге кызуграк эшләсе килә, эшләрен теге тизрәк
Шуңа күрә теге тиз генә эшләп куясы килә минем мәсәлән, әтине төптән шуны мәсәлән мин берәр әйтсәм, уйлап күрсәтә. Мәсәлән, бу очракта да ул укуын эшләячәк. Әйе, бөтенесен алдан әйтеп куядыр иде, синең күңел төптә киткән булыр иде шулай Әле иде. мин укытырны уйламагам да, әйе. Әле бит әле очный форматта укыйм дагы институт культурада, 2нче курс әйткәнемчә. Һәм бу хакта уже сөйләдем, монда бит инде уже кастингка алынган. Монда әтиһә юк дисә дә инде теге Артка юл юк. Артка юл юк, ничек тә әтине күндергә дигән ният белән эшләдем инде мин моны. Һәм шулай иттереп, бер атна эчендә минем имидж өстендә эшләп алдылар. Эшләделәр миңа көчле музыкаль сопровождение, аранжировка дип аталган. Мин татар курайларында уйныйм. Һәм моны современный яшьләргә современный рәвештә бирер өчен аны аранжировка белән эшләп яңа бөтен икенче төрле музыка ясаганнар. Монда бик күп колоссаль эш эшләнде инде. Буларның барысын да эшләде инде апай Исияткаровна. Гүзәллекне сөйләшеп бергәннән соң мин инде аның белән сөйләшә башладым. Ул инде связьга миңа напрямую чыкты һәм һәрбер этапта бөтенсен контрольлер итеп торып, кием алудан башлап, бөтен шушы тавыш язу, аранжировкалар яздыруда ул һәрберсен контрольдә тотып, бер атна эчендә мине шундый теге масштабный эш эшләнде. Мин инде теге әле бары да масштабны аңлап торыйм, аны сәхнәгә чыккач аңлайсың икән шул. Хәзер беренче концерт, бер атна узганнан соң беренче концертка чыктым. Һәм теге ничек дип әйтим инде, беренче концертлар русча әйткәндә зеленыйрак иде миндә. Ул теге анда яшереп булмый, теге сизелә, чөнки зур сәхнәгә чыгасың, анда бөтенләй икенче төрле масштаб, бөтенләй икенче төрле сәхнә бизәлешеннән башлап, менә шушы бөтен төтеннәр, утлар, бөтенләй син шунда басып торасың, аңлыйсың. Юкка чыккандай кебек кал итәсеңдер әле Син шунда басып торасың, аңлыйсың монда нинди масштаб. Менә шушы масштаб синнән соралган ответственность дип әйтик, сине әзгенә давить итә дип әйтергә кирәк. Син теге әзгенә чыгып бета алмыйсың, үзеңнең фәнзил образыңнан кирип китергә шушы артистизмга дип әйтим инде. Һәм шулай булса да, алар миңа һәр этапта, менә бу концерттан соң аңлатып күрсәтә администратор нәрсә миндер эшләмәдем, күрсәтә апай нәрсә миндер эшләмәдем. Бу процесс хайран продолжаться итте. Бу теге обучение кебек тә барды дисәм була даже. Мәсәлән, ничек сәхнәдә тотырга үзеңә, ничек мимика эшләргә. Мәсәлән, апайның әйтә торган сүзе бар. Сәхнәгә чыккачтан, я син кешене ашыйсың дип әйтә ул. Я кеше сине ашый дип. Чыккачтан бүтән кешене бер кат теге күз карашың белән син уже алырга тиеш, уже әсир итеп әйтә инде. Һәм теге аларның шушы ярдәме белән менә шулай тагын бер цитата дип әйтим әле, әйтеп китим әле Исияткаровның. Аның башында әйтә торган сүзе, мәсәлән, бриллиант җирдә ята икән. Мәсәлән, узып барасың, тузанда аунап ята бриллиант. Таш үзе генә ята, таш ята. Берсе дә аны алып, теге бу бит бриллиант дип кесәсенә тыкмый. Теге уйламый ул андай бриллиант таш дип. Әгәр менә шушы бриллиантны алып, матур итеп ясап җибәреп, йөзеккә утыртсаң, әгәр дә шунда йөзек ятса, менә шушы йөзек, аны сразу кеше күрә дәгән, алып кесәсенә салып куя. Шуңа күрә менә ни өчен моны әйтәм, нәкъ менә Исияткаровна, нәкъ менә шушы Исия Бәдретдинова төркемендә эшләү, мине менә шушы ята торган алмаздан шушы бриллиантка әйләндерү процессын башкара, шушы процесс бара. Аларга шуңа күрә менә бик зур рәхмәт. Мин бу төркемдә әле хәзер дә эшлим. Сез моны Исия Бәдретдинова концертларында күрә аласыз, интернет челтәрләрендә гомумән инде Исия Бәдретдинова белмәгән кеше юктыр дип уйлыйм. Юк инде, чөнки татар эстрадасының бик тә танылган популяр җырчысы. Нәкъ шулай. Сезнең төркемдә инде хәзер яшьләрдә бик күп шулай бит фәнзил. Төркем тулыланып тора. Һәм елдан-ел теге менә яңа сезонга кергән алдыннан бөтенләй төрле форматларда эшлибез. Менә мин мәсәлән дипломны язганда дагы шушы төркемдә эшләвем буенча, шушы төркемдә эшләвем турында яздым. Һәм ничек мин аны яздым? Менә безнең любой русча әйткәндә любой начинаниеларда безне Исияткаровна поддерживать итеп тора. Һәм шуңа күрә менә диплом өчен без специально узган елны шундый этник форматта дагы эшләп карадык. Һәм без теге менә ниндидер фикер әйтсәк, Исияткаровна аны шутка алып, возможность бирә эшләп карарга. Эшләп карады, кирәк булса поддержкасын бирә һәм бу яктан безгә бик уңайлы. Мәсәлән, теге үзебезнең идеяларны реализовать итәргә дип әйтик. Һәм шулай итеп, мәсәлән, мин параллельно төркемдә эшләгән материалны дипломда да кулландым. Шулай итеп, мин дипломны да якладым. Төркем инде тулланып тора, анда безнең инде үзебез беләнчә интернациональ төркем, анда бар Якутиядан да кыз, Башкортстан, Татарстан, урыс та бар,
афроамериканец Халыклар бердәмлеге монда. халыклар бердәмлеге дип әйтсәк тә була, әйе. Һәм һәр елны, тик менә мин куркмыйча әйтәм, моны татар эстрадасында гомумән мәсәлән андый дәрәҗәдә төрле сфераларны үзләштереп, шуны тәэмин итеп бирә алучы нәкъ менә шушы Илсия Бәдретдин төркеме дип әйтәсем килә. Чөнки ник дигәндә, мәсәлән, без быел эшлибез программаны. Программада бүтән нәрсә колоссально бер төрле бара, мәсәлән. Икенче елга бу программадагы Данда көчләргә итеп эшләп булмас инде дип уйлыйсың шулай. Менә аны әйтеп әйтәсем килә, менә шундый көчле, шундый шәп программа ясыйбыз. Костюмнар, тематикасы аерым, менә этник тематика була ул була, мәсәлән, Милли тематика төрлечә була ул, мәсәлән, рок стильдә эшлик, мәсәлән, мин килгәндә. Һәм монда уже киемнәр, сәхнә бизәлеше бөтен нәрсә колоссаль үзгәрә. Менә быел эшлисең, бу инде максимум булды, моннан да шәбрәк итеп эшләп булмый инде дип уйлыйсың инде. Аша уйлыйсың дагы, килеп җитә икенче сезон, ясыйсың тагын программа, анысы тегесеннән дә шәбрәк инде. Шуннан соң һәм бу сезон самый шәп дип уйлыйсың, бусы бетә, тагын яңа сезонга керәсең. Нәкъ шушы сүзләр кабатлана, менә шушы сезон икән безнең көчле сезон дип уйлыйсың һәм нәкъ менә шушылай ул алга бара. Һәм теге менә нәкъ менә шушы колоссаль үзгәрешләр нәтиҗәсендә ул шушы Илсия Бәдретдин төркеме, Илсия Бәдретдин ул алга барадыр да инде дип уйлыйм мин. Менә биюләрне сезгә аерым хореографлар куямы, саламы ничек? Биюләрне Сез бит инде хәрәкәтләнәсез, мотор биюләр күрсәтәсез, шулай бит инде тик кенә тормыйсыз бит инде, Илсия Бәдретдинова җырлап тора, сез инде янында мотор гына инде төрле хәрәкәтләр чыгарып биеп торасыз. Ничек дип әйтим, группада теге мәсәлән, анда юк, аны яңа кеше, мәсәлән, син биюче генә. Миңа биюче кирәк иде, биюче кирәк. Универсаль кешеләр инде димәс. Бу кеше биюче дигән, бу кеше мәсәлән, безнең биюче турында сөйләмәгә күзаллана китеп, Илфат мәсәлән, ул безнең биюче дигән, кирәк булса битбокс тагын эшли. Ул теге битбокс авыз нәтиҗәсендә современный аранжировка тавышлар чыгару. Аранжировка стилендә даган ул бик көчле. Барабан, дарбука ул менә күп кырлы, брейк-данс, татар бию кию, әле бит анда теге менә неординарность таган күп ул Илсия Бәдретдин төркемендә. Мәсәлән, һәрбер кеше универсал дип әйтик инде, мәсәлән. Син анда булырга тиеш музыканттан, син анда булырга биюче дигән, кирәк вакытта сөйләргә дә тиеш, кирәк вакытта син нәрсә кирәк, бөтенесенә син кулай булырга тиеш, әзер булырга тиеш. Менә шушы группага кергәндә бу нюансларны барысында администратор инде безнең уточнять итеп, барысында Менә кастингта шушы хәл итте инде бөтен эшләр. Шушыларны да хәл итә алар. Мин теге була дигәннәр менә шушыларга, шушы пунктларга да әйтелгән сүзләр. Шуңа күрә теге сәхнәгә чыккачтан һәр кеше менә шушындый үзенең максимал үзе белгән мөмкинлеген максимал дәрәҗәдә биргән сәләтен биргәч, безнең мәсәлән көйләрдән башкача яңгырый тоела. Мәсәлән, апайның әйтә торган сүзе бар, тагын бер цитата дип әйтим. Без чыгабыз да менә бер яңа көйне разобрать иткәндә, аны бит әле без инструментарда да уйныйбыз, музыкантлар буларак тагын эшлибез. Һәм шушы вакытта без аны уйныйбыз, бер кат кыргына уйныйбыз һәм шушы уйнап бетергәннән соң апай әйтә, вот хәзер менә шушы җырны яратып уйнагыз, сизеп, тоеп уйнагыз, һәм менә шушы вакытта гына аны зритель дә яратачак дип әйтә. Сез яратканда гына тамашачы да аны яратачак дип әйтә. Һәм чыннан да һәр кеше максимально мимикадан башлап, анда бөтен синең мимика движенияларың барысы да керә, максимально вложиться иткәндә, бу көй бөтенләй башкача яңгырый. Һәм чыннан да тамашачы да аны бөтенләй башкача кабул итә. Azıcık tuttum da üzüme yağıt biraz jitterdim. Antılam şu afaklarga yazmışlar üzen uzat. Her barıp jitem ah bulur ida kızlar. Һәм шуңа күрә бу группа үзе бер гаилә кебек инде безнең. Миңа бу группа бик якын. Һәр кеше белән, һәр кеше дус, һәр кеше коллегаларга түгел, дуслар инде бер гаилә кебек яшибез. Шуңа күрә Гастрольләр вакытында да инде сез һәрвакыт бердәм тату шулай бит. Менә юллар ничек үтә сезнең анда? Ерак араларга да йөрисез бит инде. Төрле кеше төрлечә кабул итә, каршы ала дигәндәй. Әйе, теге Төрле якта. төрле якта төрлечә каршы алалар. Теге ул артист тормышын мисгә хәтта ашыма да карталарны Кыскача гына, Теге бөтен кеше уйлый бит инде артист тормышы шундый
о, сен артистпен, рахат инде сезгә дийләр. Җырлап кына йөрисез, бик кенә йөрисез. Мин үзем теге авыл егете. Авыл егете булгачлан мин теге эштән курыкмыйм. Стройкасында да эшлим, җәйкене дәгән теге ул яктан теге миңа мәсәлән, сез артист бит инде дип, ничектер теге итеп әйткән кешене мин һич кенә дә аңламыйм мәсәлән. Ник дигәндә, мәсәлән, кеше ничек күрә аны, мин үзем дә шулай күрәм аны, мәсәлән, концерт сферасында эшли башлаганчы. Сәгать 7дә концерт башлана ди, 10да бетә ди. Ничек уйлыйк, мәсәлән, халык, ничек әйтим инде, сәгать 7дә киләләр дигән артистлар 10га хәтта концерт куялар дигән, 3 сәгать эчендә менә 500 кеше, 1000 кеше җыелгандай, 500 кеше 1000 кешедән акча җыялар дигән. Китеп баралар. Китеп баралар байып дип уйлар. Теге күпмедер күләмдә бу дөрес дигән. Но һәм дә кимнә 7дә килеп концертны башлар өчен без инде сәгать 12дә уже сәхнә бизәлешен кура башлыйбыз. Монда бөтен звук, аппаратура, светодиодный занавеслар безнең, утлар, бөтен сәхнәне курабыз сәгать 7дә хәтта. Монда ярты көн вакыт китә. Һәм әлбәттә инде концерт бетә. Бу җыелган акчадан күпмедер күләм арендада кала әле. Бу теге бик четерекле, мин аны теге тирән дип сөйләп күрсәтмим, гади аңлаешлы телдә генә сөйләп күрсәтәм. Күпмедер күләме кала шушында. Әле бары еще аннан тыш ул телевизордан күрсәтә торган ротация дип атала. Аларга мәсәлән китә күпмедер акча. Анда шушының хәтлек акча кирәк икән. Моның хәтлек китә тә бара. Теге шушының хәтлек кирде дип кенә тик утырсаң, син бер елда төшеп тә калырга барсың. Шуңа күрә гел постоянно кругооборотта торырга тиеш. Һәм инде концертка инде каршы алалар бит инде теге төрлечә кайбер кеше бәлешкә аша бирисез инде дип әйтә бит. Ул чыннан да теге менә авыл җирләрендә ул бик хас күренеш. Выступлениегә чыгыш ясарга килсәң, анда бәлеш җыеп каршы алалар. Мәсәлән, минем әти дә, әни дә клубта эшләгәч, мин үзебездән дә беләм, әни минем бәлеш салып куя инде, мәсәлән, безнең авылга концерт килсә. Ул инде теге бер шундый хөрмәт йөзеннән, теге аны бер кеше дә сорамый да инде, ну менә шундый бер төрле традиция килеп дип әйтә инде. Мин теге үзем юлда йөргәч инде, әни менә минем улым да юлда йөри бит әле дип тәгән салай шул бәлешне әзерли. Һәм теге шулай булса да, хәзерге вакытта инде төркем барыбер да зур, аппаратура зур, менә теге авылларда гына да эшләп булмый. Шуңа күрә инде теге Мәскәү тирәләрендә, Сибир якларына чыгып китәбез, менә төрле зур Екатеринбург зур сәхнәләрдә эшләгәндә, анда инде бәлеш белән каршы алмыйлар. Шуңа күрә теге Үскәнең үзеңә күрергә кала. Һәм моның гастроль тормышының ни бер авырлыгы дип әйтмим мин аны, вот физик авырлыктан теге тоже көч куелганда, чөнки барыбер да энергетиканы тапшырырга кирәк тамашачыга. Иң беренче режим бозыла, менә шушы режимны контрольдә тотырга кирәк. Чөнки менә шушы ашау, анда теге ашарга булмаган түгел, без чыгабыз ашыйбыз. Хәбит инде кафеларда эшләп тора. Просто вакыт мәсьәләсе. Менә син аппаратны кура башлыйсың, концертка хәтлек шушыны корасың, потом концерт башлана мәсәлән, син үзең дә сими каласың шушы йөгереп йөрү белән, теге менә ашау калырга может. Һәм мәсәлән Сибир тирәләрендә выступлениегә барганда син бит инде төне буе юлда булырга барсың, автобуста. Димәк, синең йокың режимы бозыла. Ул бер көн генә булганда бер нәрсә түгел, әмма син ел әйләнәсе ай буе шушы эштә эшләгәч, менә шундый авырлыклары бар. Һәм мин моны үземнән беләм инде, менә бу режим дигән нәрсә, ул физик авырлыкка караганда әзрәк организмны катрак та истәшә итә дип әйтәм. Чөнки менә әйткәнемчә, җәйкене бит инде официаль эшкә аралашып, бу бит инде официаль эш булып чыгыла безнең Мәйсә Бәдретдин группасында эшләбез. Һәм җәйкене инде мин теге үзем бер алдашлар белән ял итеп, бер стройкада эшләп, шул теге түбәләр ябып алабыз. Мәсәлән, анда физически авыр эш булса да, организм ныгый гына. Мин сизәм, килгәчнең костюмнарга сыйып булмый. Менә шундый теге ныгып киләсең. Чөнки вакытында йоклау бар, шулай бит мәсәлән. Менә шулайдыр дип уйлыйм мин. Ял итү. Менә шушы гастроль тормышының бер нюансы, шундый теге режимның әзрәк бозылып китүе. Ну, гомумән алганда инде ул гастроль тормышы бик күңелле. Мәсәлән, әйткәнемчә, ул икенче гаилә кебек. Була, мәсәлән, берәр айга чыгып китәбез Башкортстаннарга. Берәр ай буе йөргәндә, анда инде теге кайтасы иде дип уйлый башлыйсың, теге кайчан кайтабыз соң инде шундый бар, сагындыру була бит инде. Өйгә кайтып, берәр атна тора башлыйсың икән, тизрәк гастрольләр башлансын дип, тизрәк теге эшкә чыгарга дип уйлый башлыйсың. Ул теге шушы бәйләнеш инде, шулай гаилә кебек группада да тату яшәү. Шуңа күрә теге хәзер нык связь группада да, гаиләдә дә, чөнки айлар буе гастрольләр йөргәндә син үзеңнең яратмай кешеләрен итеп, шушы группадагы коллегаларны, дусларыңны күрәсең бит инде. Иртәдән торсаң да алар, сәхнәгә чыксаң да алар, кайтсаң да шулар бергә торасыз, бергә ятасыз дигәндәй. Шуңа күрә мин үзем канәгать бу гастроль тормышыннан. Менә
Безнең узган 2020 ел бит инде шактый гына четерекле ел булды. Шулай бит бигрәк тә менә сәнгать өлкәсендә эшләүчеләрнең ул шулай булды. Өчен ул шулай булды. Пандемия безнең бит инде дигән шушы пандемия дигән әйбер яулап алды дип әйтик инде шир аркасында. Менә күп кенә безнең сәнгать өлкәсендә эшләүчеләр эшсез калды дип әйтсәк тә була. Менә сезнең төркемгә бу ничегрәк тәэсир итте? Нишләдегез сез менә пандемия вакытында? Пандемия вакытында инде ул бер кеше аны әйтеп булмас инде теге шулай. Юк, без аны сизмәктек. Ул барыбер һәр кешегә үзенең бер төрле йогынтысын ясады. Кайсыдыр сферага бик каты бәрде, мәсәлән, культура сферасына мин әйтерим каты бәрде дип. Кайсыдыр сфераларга ул теге өстенрәк кенә кагылып китте. Мәсәлән, культура сферасына ник дигәндә концертлар туктатылды. Концертлар туктатылды. Моңа теге ышанып бетмәсең, берәр атаны ачылыр кебек, берәр айдан ачылыр кебек, бер ай узгач 2 айдан ачылыр кебек, һаман көтәсең нәрсәдер. Әмма мин инде әйткәнемчә, мин үзем гади егет, авыл егете, шуңа күрә теге связь туплап торам, авылдагы егетләрем белән дә. Һәм безнең авылда мин инде 8нче класстан бирле шундый бригадада эшлим, стройкада. Алар белән теге ничектер кемнедер алыштырыр өчен генә чыгып кергән бер эшләргә, шуннан соң кызыксынып киттем дигән. Җай сайын ул теге физически үзеңә бер ныгытырга дигән әйбәт шундый теге компаниядә күңелле безнең, без анда теге бик дус эшлибез, төбәләр ябабыз, кладка эше. Шул һәм шул җәй көне эшлидем. Мин как пандемия башланды, мин егетләргә шалтыраттым да, әйтәм, егетләр, минем җәй башланды инде. Шуңа күрә теге быел иртәрәк кайтып, ул вакытта да эшсез ятмадым. Менә мәдәният йорты хезмәткәрләре җәй көне безнең инде шушы пандемия вакытында бигрәк тә ачык һавада дип Саба паркта оештырды шундый менә төрле артистлар белән очрашулар да, алар арасында син дә күренеп киткән идең дип беләм. Бик дөрес. Кишләрнең берсендә. Бик дөрес, Саба дом культурасы белән гомумән теге Саба егетләре белән элемтәдә, алар ниндидер чыгышлары булса, мин аларга ярдәм итәм. Мәсәлән, любой вопрос теге, мин любой чыгыш ясарга кирәк икән, мин Саба өчен, Сабаны поддержать өчен, бу минем өчен теге бер дәрәҗә инде шулай. Мин моны рәхәтләнеп башкарам. Сүздә юк. Чөнки туган ягың. Туган ягым, Саба егете бит мин. Һәм әлбәттә инде миңа ярдәм кирәк булганда, алардан да поддержка зур. Мәсәлән, аерым зур рәхмәт әйтәсем килә менә Рөстәм Фиделичка, Альберт Николаевичка һәм андагы егетләр инде сез инде үзегез дә беләсездер, ул баянист егетләр, Искәндәр, Айнур, алар барысы да инде уже дус егетләргә әйләнеп беттеләр. Алар белән даими күрешеп торабыз, концертлардан тышта күрешеп торабыз. Гомумән Саба дом культурасына зур рәхмәт. Әле менә Фәнзил шул искә төшеп тора, без бит әле синең тагын бер юнәлешең буенча сөйләшмәгәнбез. Мим образы тудыру буенча, шулаймы? Әйе, мим ялгышны атып калайбыз дип инде. Әйдә менә шул турыда сөйләп ала, әле менә бу образ нинди образ ул? Гомумән нәрсәне аңлата ул? Сөйләп башласаң, монда озакка китә, теге бер кыскача гына бер менә кызыклы вакыйганы сөйләп үтим. Бу ничек башланып китте ул мим дигән образ? Кемнәр аңламый, ул мим образы ул йөзе ак грим белән ясалган, ак перчатка кигән, пантомимика рәвешендә, жестлар рәвешендә, шундый теге төрле чараларда позитив рухны күтәреп тора торган образ дип әйтик. Һәм мин моңа ничек тап булдым? Минем Айнур абыйның туе иде Казанда. Мин ул вакытта беренче курс, Казанга килгәнгә нәкъ менә шул теге шаккатып эчеп йөри торган вакытлар, бөтен нәрсә кызык. Нәрсәгә генә барып тотынып икән. Нәрсәгә тотынып икән, бөтен тотынасы килә. И монда хәзер шушы туй вакытында килеп чыкты, монда шушы мим образындагы 2 мим. Булар килеп чыктылар, һәм шул кешеләр арасында йөриләр, кәефләрен күтәрәләр, һәм бөтен кеше мәш килеп фотога төшә булар белән, булар в центре внимания русча әйткәндә. Һәм мин буларга шаккатып карап торам, үземдә шаккаттым, үземдә кызыксыну артты инде. Булар 1 сәгать тирәсе эшләделәр дә, юкка чыктылар. Хәзер бу туй беткәндә, туй барышына мин сорыйм абыйдан, әйтәм, абый бу кемнәр булды мине? Фәнзил менә булар ди, Казанда ди шундый киң таралган инде ул ди, мим образы ди, менә ди шушынга тик эшләделәр ди, менә шушынга тик алдылар ди. Ну теге төгәл бәясен әйтмим, бу ул вакытта миңа ул сумма бик хәзер дәгән бик әйбәт сумма әле ул. Мин теге шаккатып куйдым. Мин КВНнарда эшләп йөргән егет, мин моны әйтәм, булдырам. Мин моны булдырам әйтәм, всё. Иртәгә дә мин һәм мин бушка керешәм дип уйладым дагы. Нәкъ шулай эшләдем. Икенче көнне тордым,
йокыдан тұру белән сәгать кибет ачылуга тандем дигән торговый центрга киттем дә, Леонардо дигән кибеттән алдым гримнар, алдым эшләпәләр, перчаткалар. Ничек алдым инде? Булган бөтен акчаны тотып бетердем. Ул вакытта теге кесәдә акча шул теге әти-әни биреп җибәргән акча инде ул. Бер атна яшәү өчен. Бер атна яшәү өчен мин инде ул вакытта бит инде шустрый теге бер атнага яшәп була. Күпмедер суммага да күбрәк булса, ул суммада бетә. Теге акча җитми инде ул. Шуннан бөтенсен алып бетердем мин монда эшләпәләрне, мин уйлап берим, всё мин мим дип. Булды булмый әйтәм. Эшләнелде, самый главный. Әмма самый главный эшләнелмәгән булган икән. Иң самый главный ул заказ табу икән. Иң авыры. Хәзер мин кирештем заказ табуга. Бөтен ВКонтакте ишлекләренә кертем дәгән, ничек эшләдем. Хәзер интернет ясат. Бөтен тамада группаларына подряд язып барам. Менә мин мим, профессионал мим, языгыз миңа. Сезнең любой береңә чакырыгыз дип көнгә бер 100 кешегә язам инде. Бер 100 кешегә язам, шул 100 кешенең бер 10-сы җавап бирә. Шул 10-сы җавап биргәннәрдән фото сорый, видео сорый. Һәм мин аларга тегән ничек кенә профессионал мим дип әйтмәсәм дә инде, минем ни фотом юк, ни видеом юк, бер нәрсә юк. Хәзер моны ничек ситуацияны чыгарга? Һәм мин белмим инде, әйтәм, шул дәрәҗәдә занятой мин әйтәм, фотолар, видеоларны барлап йөргәнем дә юк дип тә карыйм. Юк инде бездә сотрудничествога ризалашмый. Хәзер көннән-көн бу хис инде сүнә, әкрен генә мин әйтәм, бу мим дөрестә булмаган ахырсы әйтәм, бу эшләпәләрне аласында булмагандыр дип әйтәм, соң акчаларым инде хәзер үземчә иштән үземне тиргәп тә йөрмәдем шунда. Һәр көннәрдән бер көнне бер ведущий Альбина Закирова дигән ведущий исемдә дә калган, мин беренче тапкыр шуннан заказ алдым. Ул ничек булды? Константиновкада бәби яшы алып барасы булды, шушы алып баручы. Һәм миңа язды, Фәнзил, син миңа язган идең, мин булып килә аласыңмы ди. Әйтәм, килә аламын дип инде, күпме бәяң ди. Мин инде бушка да әзерлим анда, чөнки уже фото, видео кирәк. Мин инде булай символический гына бер бәя, әйтәм 500 сумга киләм дип әйттем инде. Монда теге ул акча инде чагыштырганда әз инде бу сфера өчен, әмма миңа инде үзем әйткәнчә мин бушка да әзер идем килеп китәргә. Килдем, тиешле числосына гримымны сыладым. Хәзер көтәм вакытны. Сәгать мәсәлән 5-тә дип, 5-тә башланып китте ушыннан да. Хәзер чыктым, халык янына чыккачтым, образдан чыгып булмый. Менә теге Фәнзил образдан, мим образдан кирип китеп булмый. Кырыйдан караганда барлык бөтен эштә җайлы, җиңел. Әмма мин хәзер теге ачылып китә алмыйм, образга керә алмыйм. Актерлык сыйфаты әле уянып бетә алмый. Туктап калды. Теге ничектер каушау инде ул. Каушагачлан тирләтә башлады, тирләгәчлән теге биткә сылаган грим әскенә ага башлады. Мин инде теге үземчә бик каушамаска тырышам инде үземчә. Шул вакытта йөгереп чыкты бер бәләкәй генә бала. Анда теге газовый гелевый шариклар бар, бер шарикны тартып төшерде, сукты да шарикка. Шарик минем йөзгә килеп эләкте дигән. Теге гримның яртысын алып та китте. Тем более хәзер әле бәйрәмнең 15 минут вакыты гына узган. Мин басып торам, тирләп җимерелгән грим белән әле фотограф та килмәгән. Миңа фотолар кирәк. Хәзер шуннан төшеп чаптым аска гримерка, көзгә янына бардым да бизәр яңадан ясарга тырышам мин моны. Бу кырын ясыйм, күбрәк китә. Ул теге грим шундый нәрсә икән, мин әле теге акча шул сәбәпле генә булач арзанлы грим алган идем. И шунда аңладым инде мин кыйбатлы грим белән арзанлының аермасын. Хәзер сылыйм, ясаган саен бузыла, бузылган саен катрак бузыла. Хәзер нишләргә? Бу арада килеп җиткән ведущий Шакый ишекне, Фәнзил, кайда югалдың син? Килде фотографтай. Мин белмим инде паникадан ничек. Хәзер монда ясап чыктым, мин үземчә ясап бетердем, гримны чыктым. Шул фотографияны барбыр теге якыннан карасаң аңлашыла инде, грим бузган икән, ярактан бик аңлашылмый әле ул теге. Шулай итеп мин инде эшләп чыктым, ничек кирәк алай, ничек булдыралам, шулай эшләп чыктым. Икенче көнне, конечно, албарча ләктин әзрәк, чөнки мин нишләптер менә шунда үземнең башым белән әзгенә уйламаганым, менә һәр көнне киеп торган джинсы, бик фәлши генә кием белән килгәнем. Мин нишләптер теге битне акка буягач, кулда ак перчатка булгач, мин инде мин дип уйлаганым. Профессионал күзәттән караганда бу образы минем бик теге бик сай бу сферада. Бу товарный вид түгел дип әйтәм. Шулай беренче коймак түйерле була диләр бит инде. Чыннан да бик түйерле булды, но мин бик шат идем инде. Миндә чыннан да фотолар бар иде. Уже шуннан соң инде сорау кешеләргә мин инде фотографияларны предоставить башладым. Мин бу сферада инде бер хәзер 4 ел, 5 ел эшлим. Шуңа күрә шулай итеп мин инде фотоларны җибәреп үзем эзләп табайм заказлар. Соңыннан инде мин инде бөтенләй бу концерт сферасына эшли башлагачтан бу минем яңадан бер
дополнительный заработок китерә торган бер хобби булып калды дисәм дә була. Чөнки менә банкетларга хәзер инде мин заказлар эзләп йөрмим, мине үзләре эзләп йөриләр. Чакралар Бу бик шатландыра инде. Миңа бу үземә канәгать, мен тиешле вакытта шушы сферада үземне сынап караганым. Ярый, рәхмәт. Менә хөрмәтле телевизор караучылар, Фәнзил безгә күп яктан ачыла. Инде сез үзегез дә шаккатып карап тыңлап утырасыздыр егетебез хакында шулай бит. Фәнзил турында без чираттагы картаны ачабыз. Инде бу турыда без әз генә әйтеп тә алдык. Сүзебез инде клип турында булыр. Фәнзил үзенең тәүге клибын да чыгарды. Менә яңа гына ул табадан төште. Әле ул хәзергә бик кайнар, шулай бик кайнар булса да, без аны сезгә тәкъдим итәчәкбез, хөрмәтле телевизор караучылар. Шулай да аны караганчы бу клип турында әз генә сөйләшеп алабыз. Фәнзил, менә бу клип ничек туды? Монда син нинди уен коралларын кулландың һәм кыскача гына шуның тарихы хакында сөйләп алсаң иде, кемнәр ярдәм итте сиңа моны эшләүдә? Бу клипны ясауның башланды нәкъ менә шушы пандемия вакытында, шушы паркта, Дом культуры исеменнән шушы паркта чыгыш ясаганда, мин шушы музыкантлар арасында таныштым Илмир Билалов дигән музыкант дип әйтик, ул безнең районыбыздан бик көчле музыкант. Аны күпләр белә, һәм ул Мәртин авылында яши, завклуб булып эшли, һәм бөтенез бергә инструменталарда уйнаганда мин сразу игътибар итеп алдым. Бу кеше, бу просто ничек дип әйтим инде. Гади музыкант кына түгел. Гади музыкант түгел, теге утрировать итеп әйтсәң, русча әйткәндә Эйнштейн инде бу. Мен шулай дип әйтәм теге. Чөнки ул бик башлы музыка сферасында. Чын уста. Һәм мин аның белән сөйләшеп китеп, уйладык тагын решили бер аранжировка эшләргә, русча әйткәндә. Аранжировка эшләргә булдык һәм банкетлар өчен эшләргә булдык. Озын иттереп, без килдем мин Мәртин клубына. Шул клубта Илмир белән ясадык аранжировка. Ясадык. Бу аранжировка бара иде 7 минут. Минем башымда бар иде инде, менә ул музыкалар, ничек мин аларны ясыйм, ничек мин аларны күрәм. Әмма ул бит әле күрә белү бер эш, һәм аны аранжировщик белән аңлашып, шулай ук эшләү икенче эш бөтенләй. Аны бөтен кеше синең кебек күрми дә, синең кебек аңламый да әле. Һәм мин монда аның белән эшләгән дәврдә, менә аңа ничек әйтәм, ул менә нәкъ шулай ук эшли инде менә. Нәкъ шулай ук эшли, әле үзенекен дә өстәп җибәрә. Бөтенләй мин теләгән тәмле, вкусный музыка чыга дип әйтим. Шулай итеп без эшләп бетердек, аранжировканы ул барды 7 минут. 7 минут ул бик зур, но банкетлар өчен әйбәт инде. Задумка шулай озак итеп эшләргә иде. Хәзер инде бу аранжировканы эшләп бетердек, мин монда чыгышлар ясадым. Хәзер моны тыңлаганда башка килә клип. Теге күз алдына китерәсең, вот эшләсәң, уйладым да, әйтәм, нишләп әле мин әйтәм, моңа клип төшермим әйтәм. Шалтыраттым үземнең бер знакомый фотографыма. Ул Артур Стычев дигән егет, татар эстрадасында гомумән эшләп караганы юк. Ул фотограф, видеограф. Без аның белән танышкан идек, нәкъ менә шушы мин булып, мин клубларда эшләгәндә Казанда. Ул анда видеограф булып эшли, без шунда танышып калган идек. Хәзер мин аңа сезгә чыктым. Аңлатып күрсәттем ситуацияны, ул ризалашты, аерым бер бюджетка сыешып, шушы клипны төшерергә булдык. Һәм мин клипны беләм, теге клипны беренче генә төшүем түгел клипта. Чөнки мәсәлән, Исият Кәримовна төркемендә эшләгәндә, аның клипларында инде без катнашабыз, анда инде берничә опыт булган иде. Һәм мин күреп беләм, анда ничәкле кеше эшли, нинди масштаб белән бара ул, ничә видеограф эшли, теге. Әмма дә ләкин монда бюджетларда икенче. Шуңа күрә мин инде үземнең режиссерствоны үземә алып, бөтен задумкаларны үзем уйлап, мин аны үзем шулай теләдем дәгән. Бер яктан минем аңа кешем дә юк иде. Икенче яктан мин аны үзем эшлисем килгән, ул бер плюс тәвәллек торды. Мин аны үзем бөтенесен алып эшләдем. Алдым үземә тагын 2 биюче кирәк дип уйладым, Һәм биючеләрне инде мин ИБ бандыдан алдым. Шушы исә Бадретдин төркеменнән. Шалтыраттым апайга, апай белән киңәшләштек. Гомумән апайдан сорасаң ярдәм, миңа менә шулай килде. Ул ярдәм итә инде. 5 куллап ул сиңа аранжировкасын ясап бирә, может, бөтен биючесен. Баштан аяк бөтенесендә шулай. Клибыңа төшеп бирә мөмкин. Шуңа күрә теге нәкъ менә үземнең эшлисе килә иде. Теге ярдәм ягыннан үземнең эшлисе килсә дә, биючеләр белән һәм костюмнар кирәк иде безгә. Һәм шушы ИБ бандыда Исия Бадретдин төркемендә эшләгән костюмнарны мин нәкъ менә шушы төркемнән апайдан алып тордым. Ул яктан мин инде ярдәмнән баш тартмадым. Шулай ярдәмсез дә булмый Фәнзил. Бу үземә кирәк иде. Шулай итеп инде без клипны мин шушы Артур видеограф,
Артур һәм Илфат дигән биючеләр. Һәм әлбәттә инде әйткәп узган иде минем йөргән кызым. Без 5 кеше шушы процессны эшләп чыктык бер көн эчендә. Һәм без үзем теләгән клип килеп чыкты. Әлбәттә инде төшергәчтән, любой эшне эшләгәчтән теге уйлыйсың, тагын да яхшырак була дип. Асы сүздә ул гел була. Ну, әмма ләкин бу беренче клип өчен мин үземнең бу эштән бик канәгать. Димәк, тамашачыга тәкъдим итәбез хәзер. Әйе, әлбәттә, мин инде сезгә шушы клипымны нәкъ менә әле сезнең эфирда бу беренче тапкыр күренәчәк, чөнки премьера була бүген безнең. Ә, Саба дулкыннары телевидениесында ул сезнең хозурга барып җитәчәк, хөрмәтле телевизор караучылар. Димәк, хәзер без бу клипны әйдәгез бергәләп карыйк әле. Рәхим итегез, бик матур, бик эчтәлекле һәм сез биредә инде Фәнзилнең башка якларында ача алачаксыз.
Менә шундый матур клип килеп чыккан безнең бүгенге кунагыбыз Фәнзил Шәрифуллинның, һәм инде бу аның тәүге клибы, һәм киләчәктә инде Фәнзил сиңа тагы шундый, тагы да матуррак, тагы да эчтәлеклерәк дип әйтик инде, шулай бит клипларны әле эшләргә язсын, һәм безнең тамашачыларыбызга тәкъдим итәргә язсын. Бу синең инде иҗатыңны күрсәтеп торучы бер зур хезмәт. Уңышлар теләп калабыз сиңа бу юнәлештә. Дә дип әйтик инде, гомумән инде менә бүген синең турында бик күп белдек, бик күп ишеттек, инде менә бик тәмләп сөйләдең Илсия Бәдретдинова төркемендә эшләвең буенча да шулай бит. Гомумән менә син үзең турында бик кыска гына иттереп, гади генә иттереп дип әйтик, 5 кызыклы фактны әйтә аласыңмы? Кызыклы фактларга килгәндә инде мин әйтер идем, Иң беренче мәсьәлә. иң беренче чиратта әйтер идем, кызу кеше дип. Теге кызу каны түгел, менә кызу кеше. Менә мин ничек аны күрәм, теге менә бер эш күрәм икән. Мәсәлән, берәр төрле цель дип әйтим инде. Минем аны менә всё. Шул минутында хәзер кирәк бу. Моны башкарасы. Әйе. Иртәгә түзми бу хәзер кирәк. Менә шундый теге решениялар кабул иткәндә инде бу. Решениялар кабул иткәндә, мәсәлән, нәкъ менә шушы ул кайчакта булыша ул. Кайчакта Кирегә дә эшләргә башлый, мәсәлән. Мәсәлән, шушы клип белән алганда, мәсәлән, ул минем башка керде дәген. И без аны эшләп тә куйдык. Әгәр дә сузылып берсәң, бәлки уже калган да булыр иде. Һәм кайбер чакта менә теге нәрсәдән әйтәм, кайбер чакта ялгышлыкта китә дип. Кайчакта ашыгып эшлисең, әти әйткәнемчә, минем ул яктан бик осторожный кеше. Һәм ул миңа теге әзгенә итәктән тартып тора, шулай бит. Мин инде барыбер теге үземнекен эшләп куеп килеп чыга ул, действительно. Но килеп тә чыкмый ул. Чөнки менә шул вакытта уйлыйсың инде, действительно әти әйткән дөрес икән бит. Барыбер да шуннан чыгып инде нәтиҗәсен ыллар сүзенә колак салырга кирәк икән. Кирәк инде ул, әйе. Тагын бер качеством ул гадилек дип уйлыйм мин. Мин үзем бик гади егет, ул теге сәхнәдән күренү, сәхнәдәге образ ул бер образ. Интернет сәхнәдә син анда үзеңне барыбер да инде бер төрле рамкалар эчендә тотасың, бер төрле образ эчендә тотасың. Һәм теге тормышта мин булай бик гади егет. Мәсәлән, общениягә мин инде бик теге тиз барасың. Тиз барам, әйе, уртак тел табам. Тагын бер кызыклы факт, мин мәсәлән эштән курыкмыйм. Һәм бу бик дөрес дип уйлыйм. Бу нәкъ менә шушы минем әтиемнең воспитаниесе. Мәсәлән, Казанга киткәч тә, укырга киткәч тә әйтәләр. Анда бик әле җиңел түгел Фәнзил дип әйтәләр, теге анда бит әле син әтиеңдә юк, әниеңдә юк, синең анда үзеңә генә придется ашарга да пешерергә, шулай ул. Кире уйлыйсың әле син, былай уйламыйсың әле син дип теге әйтүчеләр дә бар иде. Ну, әмма ләкин менә ул яктан бернинди проблема булмады. Мин Казанга килеп керүгә, мин анда менә нәкъ мин теләгән сферага килеп кердем һәм самостоятельность ягыннан менә ул качество миндә бик алга киткән иде. Бу нәкъ менә шушы нәкъ менә авылдан булуга һәм нәкъ менә шушы әтиемнең воспитаниесе нәтиҗәсендә шулай булган дип уйлыйм. Шуңа күрә мин эштән курыкмадым. Эшләгән вакытта Казанга килгәчтән әле бу теге сөйләгәннәре, сөйләмәгәннәренә кирип китсәң, анда без егетләр белән бурение белән дә заниматься итәек, су бурый итәек. Анда автомойкаларда да эшләйдем, төрле теге нинди кайда чаралар бар, бөтенесендә эшләп карап, үзем сынап карыйдым. Инде безнең соңгы факт синең турында. Соңгы факт. Әйдә үзем әйтим, монысы хакында, әйе, менә мин аны инде хәзер кичәдән бирле күзәтәм дип әйтим, чөнки инде без Фәнзил белән радиода да эшләп алдык, шулай бит. Фәнзил инде безнең эфир булып алды. Менә шул безнең эфир вакытында да инде мин әйтер идем, Фәнзил безнең бик позитив, аның белән чыннан да аралашуы бик рәхәт һәм ул бөтен нәрсәгә менә ничек дип әйтим, үзенең яхшы күзлегеннән чыгып карый. Рәхмәт үзеңә, Фәнзил. Тагын менә шундый бер сорау бирәсем килә, һаман да шул уен коралларына бәйле. Һаман искә төшеп тора ул сораулар. Менә 1 октябрьдә син катнашкан идең шушында безнең Саба районында өлкән парларны җыйдылар, шулай бит бәйрәмдә 50 ел бергә яшәүчеләр алтын парлар бәйрәме дип әйтик инде. Шунда син чыгыш ясадың. Һәм син бар тик бер инструментта гына түгел, бер уен коралында гына түгел, берничәне бергә берләштереп уйнадың. Менә аларны бөтенесен бергә шушы бер аранжировка эчендә генә уйнау, куллану авырлык тудырмыймы? Кыскача гына. Минемчә,
бу киресенчә син шул теге бер мезгил эчендә Тиз генә күчәргә кирәк бит аларга. һәр инструментны тиз генә күрсәтеп бирү, нәкъ менә шушы теге Син осталыгыңны да күрсәтә. осталыкны да күрсәтә, и шул адреналин бирә дә үзеңә дә кызыклы. Мәсәлән, мин әйткәнемчә, тальян инструментына мин өйрәндем, нәкъ менә үземнең укытучы Шамил абыйның шундый тиз итеп, дәртле итеп уйнап утыруын күреп. Һәм миңа калса, тамашачыларга да, халыкка да, мәсәлән, кеше коры киеп, мәсәлән, гармонда гына уйнаганга караганда, мәсәлән, ул бүтән инструментны күрсәтсә, ул аларга да теге тәмлерәк барып җитәдер кебек миңа калса. Һәм мин аны шуңа күрә үзем ничек уйлыйм, ничек күрәм, шулай торып һәрберсен үзенең башта музыкасын ясап, һәм да шушы менә Илмир белән Казандагы шундый шулай эшләүче, студияда эшләүче аранжировщиклар белән без аны шулай ясыйбыз. Һәм сәхнәдә инде ул чыннан да беренче тапкыр уйнаганнарда инде Курайны да чүп китергән башлады, кулызны да чүп китергән башлады. Вакытында алып та өлгермәскә можсың. Әмма ләкин һаман да шул үзең өстендә эшләү нәтиҗәсендә, һаман да шушы концертлар, һаман да шул чыныгу нәтиҗәсендә син инде бар нәрсәне дә бер юлы контрольдә тота башлыйсың. Профессионалләшәсең. Шулай бит. Алай дип әйтсәк тә булай инде. Инде алга таба нинди планнар белән яшисең, Фәнзил? Төрлечә уйлыйм. Барысы да хәзерге вакытта уйлаганча бара. Аллага шөкер, менә бөтен теге тырышкан кешегә менә үзең эзләнсәң, ул теге тормышта шундый нәрсә бар, эзләнәсә икән, ул сиңа үзеннән үзе шулай китереп тә бирә аны кайчакта. Шуңа күрә теге һаман эзләнү өстендә, һаман үзем өстендә эшлим, бөтен тармакта да уйлыйм һәм теге хәзерге вакытта үземнең эшләремнән, үземнең хыялларымнан мин бик канәгать инде. Һәм теге нәрсәдер шуны эшләячәкмен, булай эшләячәкмен дип әйтмәс идем, чөнки алай дип әйтәсең, ул килеп чыкмаска может. Теге шуңа күрә аны эшләгәч әйтергә кирәк, яки инде бөтенләй сер булып калса да аны күрәсе кеше күрә. Шуңа күрә инде мин теге әле беренче килмәм, менә икенче килгәндә үзгәрешләр булганда инде ул турыда да сөйләшеп утырырбыз, Алла бирсә. Шуңа күрә хәзерге вакытта барысы да уйлаганча бара. Мин бик шат. Шулай булсын, киләчәктә гел дә шулай булып торсын, һәрбер хыялың тормышка ашып торсын, һәм эшеңдә гел уңышлар юлдаш булсын. Инде хөрмәтле телевизор караучылар, тапшыруыбыз инде ахырына да якынлашып килә. Әлбәттә, һәр нәрсәнең шиге була дигән кебек, барыбер да без бүгенге тапшыру кысаларында гына Фәнзилнең бар ягы турында да сөйләшеп бетерә алмадык, әмма ләкин инде аның хакында без инде башка тапшыруларыбызда, киләчәк тапшыруларыбызда очрашып, аның тормышында, иҗатында булган яңалыклар белән тагын да әле танышырбыз. Фәнзил, сиңа бүгенге тапшыруыбызда катнашканың өчен сиңа зур рәхмәт итеп әйтәбез. Һәм менә бүген ничек дәртләнеп, мотор иттереп, позитив кайф белән эшлисең икән, алга таба да шулай дәвам ит. Сезнең төркемегезгә бик зур сәлам бездән. Һәм үзегезнең матур чыгышларыгыз белән, концертлар белән безне сөендереп торыгыз. Һәм әлбәттә инде собаларга кайтканда безне дә күрми китмәгез дип әйтәсе килә. Бик зур рәхмәт сезнең үзегезгә, бик зур рәхмәт Саба телевидениесына мине чакырганга, сезгә зур рәхмәт мине чакырганыгызга. Шушында утырып сезнең белән шушы әңгәмәдә булуыма мин бик шатмын. Бәләкәйдән инде Сабада үскәчтән мин шушы Саба радиосын, Саба телевидениесен карап үскән егет һәм хәзерге вакытта инде шушында сезнең белән шулай сөйләшеп утыру минем өчен бик зур дәрәҗә, бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, исән сау булыйк һәм хөрмәтле телевизор караучылар, алга таба да Саба дулкыннары телевидениесында күңел дулкынында тапшыруын карарга онытмагыз. Инде күңел дулкынында сезнең кәефләрегезне һәр вакыт күтәреп торсын дип бүгенгә саубуллашабыз.